Қозаның Заречи пляжы шәһәр халкының яраткан ял итү урыны. 10 минуттан мында инспекторлар килергә тиеш. Хезмәткәрләр рейд башланганчы мәгълүмат тактасын куеп, аунап яткан шешәләрне җыярга өлгерде. Ләкин моның белән генә пляж чистарырмы? Кымга игътибар итсәк, адым сайын кичкенә чүпкә тап буласын. Бу исә тәмәке төпчекләре дә, пыяла кисәкләре дә. Моңа исә ял итүчеләр дә зарлана. Здесь на песочке лежать невозможно. Кымлыкта ятырлык түгел, пыяладан күп нәрсә юк. Монда беркем җыештырмый, яр буе да пычрак. Соңгы тапкыр килгәндә эскәмияләр ватык килеш суда ята иде. Купель детская присутствует. Ее нужно будет в воду опустить. Комиссия килгәч, иң беренче эш итеп балалар өчен коену зонасы билгеләнмәүне искәртә. Кеше тирәнрәк кертмәсен өчен елгага махсус чикләүләр кую мәсьәләсен пляж хезмәткәрләре урында ук хәл итте. Жгут. Обязательно. Салфетки стерильные. Беренче ярдәм күрсәтү чаралары, көймә һәм коткару жилетлары урындамы, стендта кирәкле белешмәләр бармы? Комиссия барысына да игътибар итә. Ачыкланган кимчелекләр төзәтелгәнме, юкмы икәнен 5 көннән соң килеп караячаклар. Поскольку температура окружающей среды еще недостаточно теплая. Көннәр эссе түгел, су җылынып өлгермәгән, шуңа кыенырга киңәш итмибез. Бу пляжда да су керү тыела дигән билге тора. В данном участке пляжа также установлен знак о запрете купания. Май ахырында монда елга төбен тикшергәннәр, Роспотребнадзор алган су үрнәкләре буенча нәтиҗә бер атнадан соң билгеле булачак. Май башыннан республика сулыкларында 7 кеше батып үлгән, шуларның икесе балалар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сүзләренә караганда, бу очракларның барысы да кыйнырга рөхсәт булмаган урыннарда килеп чыккан. Коткаручылар суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен үтәүне сорый. В течение купального сезона будут проводиться рейды. Су кыйыну сезоны дәвамында профилактика максатыннан рейдлар оештырылачак. Бу пляжларда да кеше күп булган сулыклар янында да үткәреләчәк. Куркынычсызлык кагыйдәләрен белү дәрәҗәсен арттыру буенча да чаралар уздырырга ниятлибез. Мәсәлән, йөзәргә өйрән дигән акция булачак. Казанда Заречидан тыш Комсомол, Аккош, Тирән-Күл янында пляжлар эшли. Локомотивта әлегә төзекләндерү бара. Алия Сабирова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.